Hayırlı eкен, benim подписчикларым, hem meni korup baruvchilar barısını da яңа көн белән котлыйм. Исәнлек, саулык телим, бәхет телим. Матур тыныч тормыш телим. Барыбыз да әйбәт кенә яшик. Бөтенебез тыныч тормышта, тормышлар тынычлансын. Менә мин бүген тары ярмасы белән, әнә карагыз әле. Тары ярмасы, biz аны чебе ярмасы да дибез инде. Яшь чакны әниләр белән үскәндә чебиләргә дә бирәләр яны. Менә нәчә төрле бозау ите дә, менә каз ите, бөтенесе менә каз ите белән бергә пешердем бу ашны. Менә хәзер тәмле икән инде, бәрәңгесе пештеме? Пешсә төшендерәм инде миңа. Вкусно, вкусно. Яра, сау булып торыгыз. Бәхетле булыйк барыбыз да. Матур яшик.